Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler, endi har barchagızni da şuşu başlanıp ketken bizning bugun ikinci kuni Müslüman kalendari boyunca, hicri kalendari boyunca yangi yıllar bilan qutlab ketesим kela. Muharram aylары, yangi hicri yıllarыбыз 1439 yıl mübarek bolsun muhterem kardeşler. Allah Teala şuşu yıllarыбызны hayırlı yıllardan kılsın. Әлбәттә, ул теге елларга караганда да бәрәкәтлерәк, хәерлерәк һәм иң мөһиме ахиратыбызга файдалырак була күрсен. Мөхтәрәм карашлар, Аллаһ Тәгалә ниндидер авырлыклар әзерләп куйган булса, шул авырлыкларыбызны җиңеләйтсен һәм әгәр дә инде насыйп булса шулай бит килмичә калулары хәерле, әмма моның өчен үзебезгә дөрес итеп яшәргә кирәк. Шулай ук мөхтәрәм кардәшләр, әгәр дә куаныч шатлыкларыбыз алда бар икән, алар инде күбрәк булсын һәм Аллаһ Тәгаләгә аларны шөкр кылып, кабул итәргә, каршы алырга насыйп булсын. Шулай ук мөхтәрәм кардәшләр, инде шушы мөселманнар өчен, мөселман өммәте өчен бу елларыбыз һәр яклы файдалы гына була күрсен. Мөхтәрәм кардәшләр, инде чыннан да менә безнең мөселман календаре буенча 1439 ел килде. Мин инде гел әйтеп киләм, шулай бит үзебезнең мөселман календаре буенча ничәнче ел, нинди айда яшәгәнебезне безгә онытмаска кирәк һәм белеп торырга кирәк. Чөнки безнең шушы без яшәгән милади календар ул инде белгәнебезчә кешеләр тарафыннан куелган календар. Ягъни аны кемдер утырган, уйлаган, язган, сызган, шулай бит. Әмма хиҗри календарыбыз бу Аллаһ Тәгалә тарафыннан билгеләнгән безнең өчен ул календар. Чөнки Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә, Аллаһ Тәгаләнең айлары 12 ди, шуның 4се тыелган ди. Зилкагъда, Зилхиҗҗә һәм Мөхәррәм айы һәм Рәҗәб айы. Рәҗәб айы Җимадел-Ахир белән Шәгъбан айы арасында ди, уртасында ди. Менә шулай итеп мөхтәрәм кардәшләр, инде Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримнең үзендә үк шулай бит хадисләрдә инде без күргәнебезчә безгә айның 12 икәнен күрсәтә. Шулай ук шушы айлар арасында тыелган айлар бар икәнен күрсәтә. Ул айларның исемнәрен әйтеп китә безгә. Һәм инде безнең шуның өчен дә башка ниндидер айларны белеп, бу айларны белмәвебез ул бераз уят мөселманнар өчен. Ул бераз безнең өчен уят булыр иде. Инде мөхтәрәм кардәшләр, шулай ук без Мөхәррәм айлары турында, Мөхәррәм аенда безнең тагын бер зур вакыйгабыз бар, ул Гашура көне шулай бит. Аның турында да без әле сөйләшеп китәрбез. Инде сөйләшеп китәсек бүген килгән сүзем иде, ул да булса шушы дөньябыз белән бәйле булгач әлбәттә вакытка һәм дә ки дөньяның кыйммәтенә карата безнең мөнәсәбәтләребез. Чөнки һәр бер яңа ел килгәчтен дә кешеләр бит инде үзләренә күрә тормышларын яхшы якка үзгәртәселәре килә. Шуңа күрә теге декабрьдә була торган милади яңа елны да кешеләр инде бәйлиләр ниндидер мөгъҗизалар белән. Шулай бит. Менә теләкләр кабул итә, анда 12нче тапкыр сукканда берәр кешене үпмәсәң, анда нәрсә була, шулай бит инде. Тоже әйбәт түгел инде, шулай бит. Үбергә кирәк. Әгәр теләгән кабул булсын дисәң, димәк, теләкне язасың да җандырып шампанскийга салып эчәргә кирәк, шулай бит инде. Үзенең шулай бит аның теге гырыф-гадәтләре бар инде шундый. Йолалары бар үзенең шундый. Һәм инде ул елдан ел ул йолаларны күбрәк итеп күрсәтәләр, үтәлсен өчен шулай бит үзенә күрә анда бер культ барлыкка килде инде. Хәтта менә хәзер Германиядә бара Oktoberfest. Шулай бит инде. Oktoberfest дип атала, пивной фестиваль. Пиво чатырган фестиваль. Менә бу фестивальне да бит заманында кешеләр уйлап тапкан. Һәм шушы фестиваль ул үзенә күрә хәзер бер бизнеска әйләнде. Фестиваль үтә торган шәһәр шушы вакыт эчендә, 1-2 атна вакыт эчендә 1 миллиард доллар акча эшләп ала. Анда килгән кешеләр белән, шулай бит, шундагы сатылган пиволар белән һәм башкасы белән. Инде мөхтәрәм кардәшләр, мин моны тагын нәрсә өчен әйтәм? Шулай бит кешеләр үзләре уйлап тапкан бәйрәмне шул дәрәҗәдә күтәреп, бәйрәм итеп, ул яңалыклар дәрәҗәсенә әйләнеп, шулай бит инде күпмедер аңа акча әрәм итеп үткәрәләр. Әмма Аллаһ Тәгалә безгә биргән бәйрәмнәр. Яңа елны кемдер әйтә инде мөселман бәйрәме түгел. Әлбәттә ул теге мөселман бәйрәме түгел, ләкин аны игътибарсыз калдырырга да кирәк түгел шулай бит инде.
Әгәр дә Аллаһ Тәгалә айларның санын 12 дип әйткән икән, димәк без айларны санап барабыз икән, ул айларның качан беткәнен, качан башланганын шулай ук инде белеп тору комачаулау итмәс иде. Менә бу бәйрәмнәр шулай бит игътибарсыз ничектер безнең калып китә. Инде сүзне читкә куеп, Октобер фест вакытында официанткалар кулларында ничә килограмм пиво күтәреп чыкканын беләсезме? Кулларына күтәргән савыт саба белән, юк, бер юлы. Кулларына күтәргән пиво савыт саба белән 48 килограмм. Менә бәрәңге алдырга кирәк аларга, шулай бит. Бер капчык бәрәңгене раз күтәреп алдылар, машинага раз. Безнең монда татар хатыннары чепухалар янында. Шулай бит. Бәрәңгене безгә таштылар. Менә каянарга кирәк хатынны, яңа. 50 кило капчыкны рәхәтләнеп күтәреп йөртә. Әйдә, мөхтәрәм кардәшләр, менә шулай итеп без шушы бәйрәмнәрдә шулай бит инде. Алар шушы бәйрәмнәр турында ниндидер күбрәк хәтта мәгълүмат та беләбез. Үзебезнең яңа елларыбызга караганда. Ләкин без мөселман кешесе өчен ул яңа ел яки булмаса яңа елның башы шулай бит, ул уйлану вакыты да, һеч шиксез. Без хыялланып, теге артык хыялга бирелмибез. Бар, әйтәләр бит әле, менә хәзрәт, вот бар план, бар хыял, шулай бит инде. Аның аермасы нәрсәдә? План белән хыялның. Мәсәлән, алга син план карасың, шулай бит инде. Менә моны эшлим, моны эшлим, моны эшлим. План ул, мөхтәрәм кардәшләр, эшләнәчәк эшләрне фаразлап билгеләп кую. Ә хыял шул эшләнгән эшләрнең эшләнгән дип уйлавы. Ул хыял була. Хыял шушы эшләрнең инде эшләнгән дип уйлау. Хыял. Чөнки син күзеңне йомасың да, мин машинада йөрим, Бентлида, туда-сюда, иләнгән, тегесе монсы, йортны салып бетергән, менә бу хыял була. Бу планлаштырган эшләреңне син инде эшләнгән дип уйлау. Без качагында шулай бит хыялга бирелеп, план үтәлмичә кала. Үзенә күрә шулай бит инде ул ел, әле ул инде бер планнар билгеләүдә. Һәм әлбәттә инде үткән елның әзрәк кенә чамаларга нәрсә ирештем шушы елны, нәрсә алдым мин шушы елда. Әмма, мөхтәрәм кардәшләр, без план корган вакытта мөселманнар, безнең өчен дөньяви максат ул максат түгел. Дөнья безнең өчен ул ысул, инструмент. Ул безнең өчен максат түгел. Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. يعلموا أنما الحياة الدنيا لعب وله وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد. Bu dünyada Allah Teala әйтә, шушы дөньяда ул уен гына һәм рәхәтсезләү генә ди. Бу дөнья. Шуңа күрә дә безнең планнар кырган вакытта ул уен һәм рәхәт эзләү булырга тиеш түгел, шулай. Уен һәм рәхәт эзләү түгел. Безнең планнар булырга тиеш ахирәтебезгә, яки мөселманнарга, кешеләргә ниндидер бер файда китерә торган план. Шулай ук бу дөнья ул бизәк кенә ди. Һәм кешеләр хәзер дөньяларын бизәүдә бик артык кыланалар. Бик артык кыланалар. Әгәр дә мәсәлән барып карасаң, менә элекеге бер әле шул 50-60 елларга кадәр төзелгән йортларга, авыл йортларына, шулай. Анда бер нәрсә юк. Өйдә бер нәрсә юк. Хәзерге кешенең йортына килеп керсәң, анда тыгылган акча. Ремонтка, шулай бит, әйбергә, байлыкка, анда тыгылган акча әйтеп бетергесез. Бу бизәк кенә. Бу бизәккә омтылсаң, гомер буе шуның өчен эшләргә генә кирәк. Гомер буе шуның өчен эшләргә кирәк. Безнең татарларда бар ул, менә шундый бизәк ярату. Теге мотор булсын, бизәк булсын, шулай бит, бурычка кирип булса да инде, машинаны яңарту, йортларны яңарту һәм башкасы, торган әйберне сүтеп яңадан төзү. Бездә бар ул. Әмма ул бизәк. Шушы бизәккә, мөхтәрәм кардәшләр, бик күп көч китә. Һәм бик күп хәл китә. Кай вакытта әйтәләр, төнге намазга тора алмыйм диләр. Тора алмыйсың, чөнки сиңа көне буе эшләргә кирәк дөньяны бизәр өчен. Көне буе. Яшерен батырын түгел бит, менә хәзерге вакытта күп кеше ашар өчен эшләми. Кеше ач түгел хәзер, кеше элек ашар өчен эшләгән кеше.
Тапкан ул үзенә ризык көнлек. Тынычланган ул шулай бит. Хәзер алай түгел. Хәзер көнлек кирәк, айлык кирәк, еллык кирәк табырга. Гомерлек кирәк, шуннан соң кирәк балаларыңны тәэмин итәргә һәм оныкларыңны тәэмин итеп калдырырга кирәк. Бу бик күп көч, энергия таләп итә менә бу бизәкләр, мөхтәрәм кардәшләр. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, ул бизәк кенә ди, сез калдырып китә торган ди. Ва тафахурун бәйнәкум. Үз ара мактану гына ул гомер ди. Тормышны яшәгәндә, киләчәккә план корганда, шушы синең тормышың үз ара мактану булырга тиеш түгел. Мактану өчен түгел. Үземне күрсәтим әле ди. Ах итсен әле күрше, ах итсен әле фәлән туганым, монсыны узып китим әле дип түгел ди. Бу да бар бездә, мөхтәрәм кардәшләр. Шулай без дөресен әйткәндә шуның белән яшибез дә инде. Шушы уздырам ди. Кешедә булмаган миндә булсын ди. Аллаһ Тәгалә кешенең бөтен табигатын белә. Ва такафурун фил амвали вал аулад. Дөнья ул ди, мал арттыру һәм балалар арттыру ди. Менә әгәр дә кешенең еллык планын карасаң, аның планнары менә шушыннан тора. Гомерлек план хәтта кешенең шушыннан тора. Шулай бит, әгәр карасак. Байлык булу, бизнес, балалар күп булу һәм башкасы. Без хайвани планга төшеп калдык баналь рәвештә. Хайвани планга төшеп калдык. Безнең дөньяга ниндидер бер файда китерү дигән нәрсә, яки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям өммәтенә файда китерү дигән нәрсә, андый планнарыбыз юк. Андый планнар булса да, ул менә шушы планнарга хезмәт итә. Аллаһ Тәгалә әйтә, бу дөнья ди шушы үсемлекләр кебек ди ул, бу дөнья ди. Менә бу үсемлекләр дөньяда үскән әйберләр ди. Крестьяннарны шулай бит инде ул гаҗәпләндерә ди. Алар карыйлар да, кара нинди матур, яшел, җиләк-җимеш бирә, шулай бит. Бөтен әйбер нинди матур ди. Thumma yahiju fatarahu musfarran. Ләкин килә бер вакыт ди, алар күрәләр шул әйберләрнең саргайганын ди. Бу әйберләр саргая ди. Thumma yakunu hutama, аннан соң бөтенләй тузанга әйләнә ди. Кичә генә матур итеп чәчәк аткан чәчәкләр, үләннәр бүгенге көндә әйләнгән, кипкән тузанга, аяк астында тапталып яталар ди. Ва фил ахирати газабун шадидун ва магфиратун миналлаһи ва ридван. Бөтен байлык, төп мәгънә кыямәт көнендә. Анда була Аллаһ Тәгаләдән каты газап та ди, анда була Аллаһ Тәгаләдән ризалык һәм гафу итүдә ди. Ва мал хаятуд дөнья илля матаул хурур. Бу дөнья ул бер мактану, ләззәт урыны гына ди. Аллаһ Тәгалә әйтә. Ягъни сез ди берәр инде планнар эшләгәндә, план кырган вакытта бу дөньяга артык бирелмәгез ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Эшләсәгәндә артык бирелмәгез ди, дөнья артыннан бик каты кумагыз ди, чөнки ул көннәрдән бер көнне тузанга әйләнә ди. Тузанга әйләнә. Кай вакытта бит карыйсың урамда, мәсәлән, инде 80нче елгы машиналарны, бу заманында бик кыйбатлы яхшы машина булган, шулай бит. Менә хәзер Волгага карыйсың да, киләсең шулай бит, машина менә инде бу дисең. Аны алып булмыйдыр шулай бит заманында. Аны алып булмыйдыр. Аласың килсә дә акчаң булса да алып булмыйдыр аны заманында. Бу машина менә инде хәзер дисең. Менә вакыт үтү белән шуңа әйләнә кешенең гомере. Заманында кеше тырышып, теге силикатный кирпичтән агач булмасын дип йортлар салды. Хәзер киләләр дә кешеләр, бу силикатный кирпич нәрсә инде? Самый чепуха, самый арзан кирпич инде ул, шулай бит. Хәзер моннан салмыйлар да, бу нәрсә инде? Бу хәерчелек дип килеп китәләр, шулай бит. Кеше заманында аның өчен күп тырышкан. Менә тормыш ул шулай. Вакыт үтү белән ул әйберләрнең бөтенесендә кыйммәте югала. Ул тузанга әйләнә. Шуңа күрә ахирет өчен кылган гамәл, байлык, буларның бөтенесенең генә кыйммәте бар ди Аллаһ субханаһу ва тааля. Инде мөхтәрәм кардәшләр, һәрбер кешедә шулай бит ымтыла дәвамлылык һәм мәңгелеккә. Һәм кызганычка каршы, менә шушы кеше эшләгән вакытта бу дөньяда, әлбәттә ул уйлый дәвамлылык һәм мәңгелек турында. Акча җыйган вакытта да шулай бит. Кешенең күп очракта акчасы кала үлгәннән соң. Счеты кала, малы кала, ие кала, шулай бит инде бөтен әйберләре кала кеше үлгәннән соң. Ул кала да бүленеп бетә.
Ләкин нишләп кала ул? Ул уйлаган шулай бит мәңгелеккә килдем дип бу дөньяга. Мәңгелеккә килдем дип уйлаган. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Я кауми, иннама һазихил хаятуд дунья матаъун ва иннал ахирата хия дарул карар. И каумым ди. Бу дөнья ул бер рәхәт ләззәт урны гына. Ә мәңгелек урны ул ахирәт ди. Мәңгелек урны ул ахирәт. Әгәр дә кешедән сорасаң, бу дөнья өчен син күпме вакыт әрәм итәсең, һәм теге дөнья өчен күпме вакыт әрәм итәсең дисәң, шулай бик әз килеп чыга анда. Процент ягыннан бик әз килеп чыга. Кай вакытта кешегә әйтәсең, эшкә нәрсәгә йөрисең дисәң, акча эшләргә йөрим ди, шулай бит. Ул әйтми, мин анда барам, кешегә файда китерәм дими ул. Савап эшлим дими, акча эшләргә йөрим. Шулай бит инде. Берсендә мен әле мәчеттә хезмәт итә башлаган вакыт, беренче еллар гына бер кеше мине урамда әйтә: "Кая барасың?" ди. Мин әйтәм: "Эшкә." Күрдеңме ди. Мен әйтә: "Күрдеңме, син эшкә йөрисең" ди. Мәчеткә ди. Мин инде теге бернинди теге уйламыйча шулай бит инде, просто кеше шулай әйтә бит, эшкә барам дигәч, ул да эшкә ди. Күрдеңме ди, син дә эшкә барасың ди. Син анда ди акча эшләргә барасың. Эшләр өчен барасың. Син анда хезмәт итәр өчен түгел, кешегә файда итеп китәр өчен түгел ди. Шуннан соң мин бер вакытта да кая барасың дигәч, эшкә дип әйткәнем булмады. Минем өчен ул башка кирип калды шулай. Кая барасың? Мәчеткә. Кая барасың? Ә син кая? Шулай бит. Эштә ди, мин шулай бит. Хезмәттә. Шулай дисең. Менә бу мөхтәрәм кардәшләр, чыннан да бер караганда ул сүз бер уйнавы гына шулай бит. Әмма ул бик мөһим сүз. Эшкә нәрсә өчен йөрисең? Ашар өчен, акча эшләр өчен, йорт салыр өчен. Хайван көтүгә шуның өчен чыга. Ашар өчен чыга. Хайванның көтүдә башка максаты юк. Чыга ашар өчен һәм капланып кайтар өчен. Шулай бит. Сыер көтүгә үгез чыгаралар капланып кайтар өчен. Кеше дә хәзер шулай. Кызың чыгып китә дә, акча эшләп кайта, капланып кайта. Шуңа хәзер кайтып бара заманы, хайваннар шулай бит дөньясында. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Мәңгелек ул ди, ахират дөньясында гына" ди. Мөхтәрәм кардәшләр, инде мал, балалар, кеше бит әйтә, мал һәм балалар өчен яшәргә кирәк. Кешенең максаты шул. Хәзерге вакытта инде кешенең рухи байлыгы теге ничектер шулай бер сайрак булгач инде кешедән сорыйлар: "Нәрсә өчен яшисең?" ди. Ул әйтә: "Менә балалар өчен яшим" ди. Я булмаса анда менә акча җыяр өчен яшим ди, шулай бит. Кеше шулай дип әйтә. Аллаһ Тәгалә алар турында нәрсә ди? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Вa'lamu annama amwalukum wa awladukum fitna wa anna Alloha 'indahu ajrun 'azim. Белеп торыгыз ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Сезнең малларыгыз, сезнең балаларыгыз ул фитнә ди. Аллаһ Тәгалә кулында зур савап ди. Ягъни сез максат итеп алдыгыз мал һәм балаларыгызны ди, шулар өчен яшисез ди. Әмма ул әйберләр фитнә сезнең өчен. Беренчедән ул сезне тарта шушы дөньяга, гынахка тарта. Икенчедән бу әйберләр Аллаһ Тәгалә турында уйлаудан сезне мәхрүм итә. Һәм сезгә бәхет китерәме, юкмы, әле ул зур мәсьәлә, зур проблема шулай. Кеше мал җыям дип күпме проблемага кергәне бар. Менә бизнес ача кеше, бизнесы бармый. Бармаса яп кына бит инде, шулай бит. Ул нишле барып кредит ала? Бетте шуның белән. Бу инде по цепочке. Алган кредит тагын янып бетә, тагын кредит ала. Фитнә китә аннан соң. Кеше кирип бата шундый баткаклыкка, ул аннан инде хәзер тиз генә чыга да алмый. Тиз генә чыга да алмый. Менә шушы мал дип шулай бит таныш строительләр төрмәдә утыра. Төрмәдә утыралар, аларга срок бирделәр. Шулай бит нәрсә өчен? Вакытында объектларны тапшыра алмадылар. Бер этажга тагын этаж истәгәннәр, монда судка биргәннәр, шулай бит, һәм башкасы. Мал ул фитнә ди. Ягъни бармый икән, бармый. Аңа сиңа кирәкми тагын гынахка кирергә, шулай бит. Балалар да шулай ук. Балаларың сиңа күпме файда китерә, аны беркем әйтә алмый. Ул бик зур сорау әле ул. Кем буладыр балалар шулай бит. Әллә ул сиңа файда китерә, әллә алар сиңа кайгы китерәләр. Шушы балаларың.
Әллә ул балалар шулай бит балалар өчен дип син тагын күпме гөнаһка керергә мөмкинсең. Шул ук хәрәмгә, хәрәм эшләргә һәм башкасына. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә безгә шушы инде әйберләрне белеп торырга куша, ягъни дөрес итеп чамалагыз ди, приоритетларны, өстенлекләрне дөрес итеп куярга өйрәнегез ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Инде әгәр дә ди кешеләрнең яхшы яшәгәнен күрсәгез, нишләргә? Кеше яхшы яши шулай бит, бай яши. Күп кенә мөселманнар менә алар яхшы бай яшиләр, менә бер заман гарәп илләре Европаның бай матур яшәгәненә карап, ислам диненнән баш тарттылар. Булды шундый бер чор, 50нче еллар булды ул шулай бит. Аларның колония булудан туктаган еллары булды ул. Алар ислам диненнән читкә киттеләр. Алар әйләнделәр шулай бит инде теге Европа дәүләтләре кебек дәүләтләргә. Бөтен системаны үзгәрттеләр. Ләкин Европа халкы кебек байдылармы? Юк, шулай бит. Һаман шу ызгыш та, талаш араларында фитнә дә, сугыш. Аларга ул байлыкны китереп бирми беркем дә. Хәзер без Европа кебек яшибез, Америка кебек яшибез дисәк, байлыкны беркем китереп бирми сиңа. Алар кебек киенсәк, алар кебек ашасак, эчсәк, дискотекалар ачсак, байлык килә дип уйладылар, шулай бит. Байлык килми. Бөтен технология, бөтен гыйлем һаман Европада. Һаман Япониядә, һаман Америкада, анда бер нәрсә юк. Иллә мәгәр алар әйләнде бер базарга гына, шушы Европаның, Американың базарына гына әйләнде. Шуңа күрә башка шушы кешеләрнең байлыгына карап, кызыгып, татарлар да харап булды, мөхтәрәм кардәшләр. Татарлар да шулай диделәр 20нче гасыр башында, без Европа кебек булырга тиеш диделәр. Тар штан кияргә тиеш диделәр. Ботинка кияргә тиеш диделәр, костюм, чалбар, шляпа кияргә тиеш диделәр. Ирләр. Киделәр. Алга китеш булмады. Алга китеш булмады. Аллаһ Тәгалә әйтә Коръән-и Кәримдә, бисмиллаһир-рахманир-рахим: "Ва ла тамудданна айнайка иля ма маттагъна биһи азваҗан минһум." Әгәр дә син кафирләрдә ди, мөселман булмаган кешеләрдә күрсәң байлыкларын ди, аларга кызыкма ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Нәрсәгә? "Ма маттагъна биһи азваҗан минһум захратал хаятид дунья линaftinahum фиһи." Без аларны хатыннар белән, шушы байлыклар белән бирдек, байыттык ди, аларга фитнә булсын өчен ди. Аларга фитнә булсын өчен ди. Алар харап булсыннар өчен ди. "Ва ризқу раббика хайру ва абқа." Әмма Аллаһ Тәгаләнең ризыгы ул хәерлерәк һәм мәңгелек диде Аллаһ Тәгалә әйтте. Чөнки бит күп кенә кеше әйтә, менә яһудлар кебек булырга кирәк ди. Мин күп ишетәм аны мөселманнар арасында. Вот алардан мисал аларга кирәк. Алардан мисал аларга кирәк түгел. Алар ахирет турында бер нәрсә белмиләр. Аларның диннәрендә дә ахирет турында бер нәрсә язылмаган. Алардан мисал аларга кирәк түгел. Алар кебек баныга чыкмы? Алар кебек кредит таратыйкмы? Алар кебек әйтик шул ук эстрадага кирекме? Шул индустрияга кирекме алар кебек? Алардан үрнәк алыр. Нәрсәдә үрнәк алырга кирәк? Алардан үрнәк алырга кирәк түгел. Аллаһ Тәгалә әйтә, минем ризыгым хәерлерәк һәм байрак ди. Ул аларга бирелде фитнә өчен ди. Аларга бирелде ул фитнә өчен ди. Яһудлар ничек бизнес алып баралар? Шунда бер анекдот бар. Әбисе малаена әйтә, оныгына әйтә. Оныгым ди. Әгәр дә 25 пилмәнне ашап бетерсәң ди, менә тәлинкәдәге 25 пилмәнне ашап бетерсәң ди, мин сиңа компьютер алып бирәм ди. Малай оныгы ашый башлый. Ашый 1, 2, 3, 4, 24 пилмән, 25-нчесе юк. Әби әйтә, юк, 25 пилмән ашамадың ди, булмый инде хәзер сиңа компьютер ди. Шулай бит. Шулай бизнес алып барыкмы? Мөселманнар шулай бизнес алып барырга тиешме? Юк. Шулай бит. Менә шуңа күрә безгә беркемнән дә үрнәк алырга кирәк түгел. Безнең бар динебез, Коръәнебез, сөннәтебез, бар безнең үз юлыбыз. Әгәр шушы юлны алып барсак, безгә шул җитә, мөхтәрәм кардәшләр. Әгәр план куйсак үзебезгә, ислам дине өчен, өммәт өчен, безгә шул җитә. Һәм безнең бәрәкәт килгәнен үзебез дә шулай бит шаккатырбыз, үзебез дә күрербез. Инде мөхтәрәм кардәшләр, русчада сөйләп китербез. Әгъүзу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим.
Дорогие друзья, хочу от всего сердца поздравить вас с новым наступившим 1439 годом по мусульманскому календарю хиджри. Дорогие друзья, слово хиджри означает хиджрат, от слова хиджрат – переселение. Это дата не рождения посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Это дата не начала ниспосылания религии ислам. Это даже, дорогие друзья, не дата, когда умер посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Это дата, когда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, и мусульмане переселились из Мекки в Медину. Почему? Почему эта дата? Потому что мусульмане, когда переселились из Мекки в Медину, начали самостоятельный образ жизни. Они перестали зависеть от кого-либо, ни экономически, ни политически. Они начали вести самостоятельный образ жизни, независимый. Поэтому хиджри взято именно с этого периода, когда мусульмане переселились в Медину. Пусть Аллах Тааля сделает нам наш будущий год, который нас ожидает, для нас благим, счастливым. И главное, чтобы мы трудились, мы и так трудимся, но трудились во благо религии, во благо уммы пророка, саллаллаху алейхи вассалям. И чтобы мы поняли, что то, что мы делаем ради этой жизни, оно все равно когда-то исчезнет и останется. А ради религии, дорогие друзья, мало усилий прилагаем, на самом деле, если честно. Могли бы и побольше. Даже пока еще не на должном уровне образованности среди мусульман. Не то светский, не то, так скажем, религиозно. Или же раскол среди мусульман, даже в бизнес-элите. Есть мусульмане, которые владеют большими деньгами, но они совершенно чувствуют себя на отдельном острове, чем другие мусульмане. Поэтому вот во всех этих поприщах нам еще надо работать, работать и развиваться. Также, дорогие друзья, мы видим, что хромает и богословие. Мы не можем входить, так скажем, в полемику даже нормальную, так как с сектами, так и с новыми появляющимися веяниями, идеями среди мусульман и так далее. То есть все это, дорогие друзья, из-за того, что мы мало придаем значения нашей религии и нашей умме. Потому что бы то ни было, вот вы скажете, там каждый по-разному относится к словам Тальгата Таджиддина. Он такие слова сказал. Если, говорит, мусульмане не способны объединиться ради Аллаха, их ничто не объединит. Поэтому создается очень много организаций исламских среди бизнесменов, среди филантропов, благотворителей и так далее, и так далее. Очень много. Есть вот мечети, там, мечети как бы группы свои создают, как Мухтасибат, например, да, там Муфтият там, и так далее. Но почему-то мусульмане не могут объединиться. Какую бы ты им идею ни подал для объединения, они не объединятся. Если они не объединяются ради Аллаха. То, что они мусульмане, то, что они в одном направлении читают намаз, встают в одном ряду, это уже должно быть причиной, чтобы они объединились. Но если это их не объединяет, все остальные попытки бесполезны. Вот в этих направлениях, дорогие друзья, нам еще опять-таки работать и работать. Поэтому, иншаллах, пусть следующий год для нас, если мы чуть-чуть хотя бы 10% приложим усилий своей жизни ради ислама, мы увидим колоссальный результат. Дорогие друзья, тем не менее, все, что мы прилагаем наши силы, даже вот, например, для нашего этого мирского, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, объяснил это таким образом. «Инна дунья хальва хадыра». Это мир, говорит, это как зеленое пастбище. Это как луг для нас, да? То есть мы вышли как бы вот на этот простор. «Ва инна Аллаха мустахлифакум фиха». Но Аллах Тааля поставил сюда вас наместниками, ответственными. «Фаянзуру кайфа та'малун». И смотрит, что вы будете делать.
Фаттаку дунья. Остерегайтесь этого мира. Ваттаку ниса. Остерегайтесь женщин. Фаинна ауаля фитнати бани Исраиль канат финиса. Самые первые испытания, смута у бани Исраиль, у иудеев, было в женщинах. Пророк саллаллаху алейхи нам ясно дал понять, как мы должны относиться к нашей этой жизни. Когда мы делаем что-то, работаем, планируем, да, мы ответственные. Вот ты пришел на завод. В чем твоя ответственность? Чтобы все работало. Конвейер шел, люди приходили на работу, уходили, чтобы не было производственных травм. Все, ты понимаешь, это твоя работа. Твой смысл жизни же не в этом заключается. Ты просто наблюдатель. Ты получаешь зарплату, а потом уже на эту зарплату ты занимаешься смыслом своей жизни. Также мусульманин. Вот этот мир для него – это как средство для достижения цели. Он взял деньги. В чем его цель? Взял деньги. Он должен, значит, этими деньгами что-то сделать для религии. Даже когда для себя что-то покупает, это должно быть для религии. Книгу купил, например. Спутниковый канал поставил какой-нибудь там, да, просветительский, пожалуйста. То есть он развивает себя в религии. Даже в этом направлении. Все, взял там, машину купил, возит людей. Он даже вот эти все средства для того, чтобы служить религии, а не просто, чтобы зарабатывать. Есть такой принцип в бизнесе. Русский бизнес называется. Человек крадет ящик водки, продает ее за полцены и деньги пропивает. Это бизнес по-русски называется. Вот этот мир, он вот как раз вот в этих словах, вот этот мир, он этими обозначен. Когда ты берешь, служишь этому миру, взял ты дом построил, потом оставил и ушел этот дом. Еду взял, запихнул в себя, утром вышло все, смыл. Вот вся наша жизнь. 5 дней человек работает, чтобы в субботу-воскресенье все это прокутить. Засмеялись люди, похоже, это проходили, да? Или целый год работают, чтобы потом в конце года опять-таки все эти деньги куда-то просадить. Это вот как раз украсть ящик водки, продать за полцены и деньги пропить. У этого человека даже ума не хватает, чтобы сразу пропить этот ящик водки. Да. Поэтому, дорогие друзья, мы должны правильно оценивать эту нашу жизнь. Мы в этой жизни, для чего мы пришли в эту жизнь? Для того, чтобы поставить приоритеты и цели. А пророк саллаллаху алейхи нам сказал дословно: вы ответственные в этой жизни, и с вас за это спросят. Никто из нас, когда мы идем на работу, там палатку не ставит, дом не строит. Правильно? Потому что это работа. Ты приехал туда, и ты уезжаешь себе в основное место жительства. Основное место жительства где у тебя? У мусульманина это ахират. Это называется даруль карар. Место, где он должен жить. И это место для нас подходит больше всего. На самом деле. Рай для нас подходит больше всего. Еда, одежда, дома, там в туалет не ходишь. Все там есть. Разве не об этом мы мечтаем? Потому что в этой жизни, когда ты всего этого достигаешь, уже этого ничего тебе не надо. Обычно человек достигает всего этого в старости в этом мире. Когда он достроил дом, когда он купил нужную ему машину, когда он дорос на работе до нужного уровня, он уже стал старым. Правильно? Потому что куда бы я ни хотел, вот маджлис меня приглашают, там, например, говорят, вот дом построили, квартиру купили. Они сидят в шикарной квартире, в шикарном доме и говорят: хазрят, я вот сейчас смотрю, а ведь мне сейчас этого уже не надо. Они говорят: дети выросли, разъехались, говорят, все. То есть, когда человек этого достигает, уже этого ему не надо. И спрашивается, зачем человек столько сил тратит?
Я не говорю, что не надо работать, не надо к этому стремиться. Но мы должны понимать, что это все-таки не наше вечное место. Даже когда человек, например, делает фундамент, да, ему говорят, этот фундамент будет держаться 100 лет. Он говорит, а мне надо 200 лет. Ты что, решил 200 лет жить? Это будет подороже, да? Это как, когда хоронят нового русского. Ему говорят, вот есть 2 гроба. Деревянный и цинковый. А ему говорят, а в чем разница? Ну, говорит, деревянный, говорит, быстро гниет, но цинк, говорит, вреден для здоровья. Какой, говорит, выбираешь? То есть то же самое человек думает в этой жизни о таком далеком будущем. Пророк, саллаллаху алейхи говорит, он начертил такую полосу на песке, одну, потом перечеркнул другой. И сахабы сказали, что это такое, говорит. Пророк, саллаллаху алейхи просто так не чертил. Это мы сейчас можем чертить просто так на земле, да? Это что такое, говорит? Прямая линия, говорит, это ваши мечты, ваши планы. А то, что я перечеркнул, это, говорит, смерть. Это, говорит, смерть. С этим все заканчивается. Поэтому, дорогие друзья, об этом говорит пророк, саллаллаху алейхи вассалям, что мы в этом мире пришли, но, соответственно, да, но наш предел – это смерть. Как бы ты ни думал, как бы ты ни мечтал, наш предел вот этот. И к этому моменту мы тоже должны что-то делать или что-то готовиться. Пророк, саллаллаху алейхи сказал, «Ман кана хаммуху аль-ахира, джамага Аллаху шамлаху, ва джа'аля гинаху фи кальбихи, ва атадху дунья ва хия рагима». Пророк, саллаллаху алейхи говорит, кто выбрал для себя целью ахират, у того Аллах Тааля дела устроит. У того Аллах Тааля дела устроит. То есть не надо даже здесь переживать, да? У того устроит дела Аллах Тааля. Богатство будет в его сердце. Он будет доволен. Довольство – это самый главный секрет богатства в этой жизни. А эта земная жизнь придет к нему униженной. Если он цель свою поставит ахират, эта земная жизнь сама придет униженной. Мы же все хотим, чтобы эта жизнь ходила за нами, а не мы за ней. Все этого хотим. Но, к сожалению, это очень сложно. Вот понимаете, чтобы что-то делать ради ахирата, мы потом, знаете, это вот у нас не вяжется в уме. Если ты начнешь что-то делать для ахирата, кажется, что у тебя все остальные дела потом уже все перестанут идти. Вы, может быть, читали про самого, я вот недавно рассказывал про самого удачливого бизнесмена. Он был такой глупый человек, всегда верил всему. И друзья хотели над ним подколоться. И говорят, он жил в Англии. Ему говорят, слушай, да еще те времена были, до революции. Ему говорят, слушай, говорит, купи, говорит, сковородки, Библии и рукавицы и отправь их, говорит, в Индию, Индокитай. Он говорит, ладно, говорит. Те хотели просто приколоться, но там же другая религия, правильно? Зачем там Библии нужны? Там тепло, зачем там рукавицы нужны? Ладно, взял, отправил туда. Ну, естественно, там никто их не покупает. Пока корабль шел туда, там был бум религиозный. Пришли миссионеры, люди начали христианство покупать. И он продал эти Библии с 200% наценкой. А рукавицы зачем там, правильно? Оттуда проплывало русское судно. Он купил 30 тысяч пар рукавиц. Русское судно проплывало. Им нужны были рукавицы. Они все скупили. Там была сковородка. Сковородку куда девать? Никому они не нужны. Там на сковородке никто не готовил в то время. Им нашли другое применение. В обработке рыбы. Их переделали немножко, и он тоже все это продал. И обогатился очень мощно. Это вот когда земная жизнь ходит за тобой. Униженно. Понимаете? Он ничем не занимался. Он просто, ладно, хорошо, все. Вот это, дорогие друзья, конечно, пример, он с не мусульманином, но это более близкий нам пример.
по времени. Аллах-то, пророк саллаллаху алейхи обещает он, да, это будет так. Эта земная жизнь будет ходить за тобой. Также, дорогие друзья, пророк саллаллаху алейхи продолжает и говорит: «Ваман канат ниятуху дунья», но тот, у кого намерение будет только эта земная жизнь, только земная. Он хочет богатства ради богатства, хочет жениться на красивой ради наслаждения, хочет дом построить, только чтобы похвастаться, чтобы он красивый, большой был, да? У кого будет только эта земная жизнь, нет у него намерения. Фарракаллаху алейхи дайатаху. У него все дела будут идти тяжело. Ему будет тяжело в этой жизни. Он почувствует, как жизнь стала узкой. Он пробирается, и все тяжело дается ему. Все. Ваджагаля факраху байна айнайхи. А нищета, бедность будет высечена у него здесь между глазами, на лбу. Он всю жизнь будет нуждаться. Постоянно ходить и говорить, что у него этого нет, постоянно будет нуждаться. А из этого мира к нему придет только что то, что прописано. То есть даже только то, что Аллах ему прописал по тахдиру, ему это будет доставаться крайне тяжело. Крайне тяжело. Вот поэтому, дорогие друзья, как мы видим, ислам учит нас правильно расставлять приоритеты в этой жизни, строить планы, устраивать нашу жизнь. Это очень важно. Потому что жизнь проходит, как бы ты и ни прожил. И она превращается в рутину. Даже в религии многие не растут. Вот сегодня только вот один абзый мне говорит: надо, говорит, в этом году тоже поступить учиться. Хотя он закончил мадресе, потому что, говорит, я забываю то, что я учил уже. Жизнь — это рутина, когда ты читаешь 5 намазов в день, все, и день проходит, другой день прошел, третий день, год проходит, года проходят, а роста нет, только все назад. И ты считаешь таким образом года, ни поклонения не увеличиваются, наоборот, уменьшаются поклонения. Наоборот, когда мы были студентами, наш учитель говорил, мы спрашивали там, как там, что там и так далее, что он говорит: побольше молитесь, побольше берите образование. Мы говорим: вся жизнь впереди, успеем. Когда, говорит, вы начнете работать и женитесь, дай Аллах, чтобы вы, говорит, вовремя читали 5 намазов. Об остальном, говорит, уже не мечтайте. Так и выходит. Так и выходит. Сейчас дай Аллах, чтобы мы прочитали 5 намазов вовремя. И то не получается. И то не получается. Там, сям. Вот поэтому, пока есть у нас какое-то свободное время, надо запланировать, внести туда ахират. И тогда мы увидим, что и земные наши дела начнут улаживаться. وأقول قولي هذا واستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.